Можно я вас? Проходи, пожалуйста. Динар Мифтахов үшін МКДЦ табиблары үз эшенең остасыгына түгел, хәзер туганнары кебек якыннар. Бер ел элек шушы бригада һәм аларның хезмәттәшләре аңа яңа йөрәк күчереп утырткан. Йөрәкнең функциясе эшләмәгәчтен бөтен организм отказ бирә башлый, аяклар бик каты шышты, отеклар булды, битләр, куллар шыша башлады, йоклап булмый, җиреп булмыйдыр, утырып булмыйдыр. Биектаудан 33 яшьлек Динарга йөрәге дөрес эшләмәү нәтиҗәсендә кан әйләнеше начарланган дигән диагноз куялар. Ашыгыч рәвештә башка орган күчереп утыртырга кирәк була. Икенче туган көнем хәзер бар дигән сүз операциягә хәтле булганга караганда әйбәт үземне, җирим, отекларым бетте. Трансплантация медицинада иң катлаулы операция булып санала. Аны башкарып чыгар өчен МКДЦда бер юлы 15 белгеч җәлеп ителә. Иң авыры кешегә туры килгән йөрәк табу. Быел 22 донор булган. Ел азагына кадәр тагын 3 операция ясарга планлаштыралар. МКДЦ Идел буе округында йөрәк күчереп утырту буенча беренче урында тора. Во-первых, не было стажировок, во-вторых, оборудование. 2007 елга кадәр без нык артта идек, чөнки чит ил табиблары тәҗрибәсе белән танышу юк, җиһазландыру түбән дәрәҗәдә иде. Барысында сәламәтлек илкүләм проекты үзгәртте. Безнең хастаханә чит ил клиникасыннан аерылмый. Ничем не будем уступать. Йөрәкне күчереп утыртканнан соң Татарстанда дистә ел эчендә исән калучылар саны 75-80% тәшкил итә. Бу бик зур күрсәткеч. Дөньяда ул 56%. Табиблар әйтүенчә, республикадагы өлкән яшьтәге кешеләрнең 9%-ында йөрәк авыруы бар. В листе ожидания порядка 40-45 пациентов. Хәзерге вакытта Татарстанда трансплантациягә чиратта 45 кеше тора. Республиканың үз регистры бар. Анда йөрәк авыруы булган пациентлар теркәлә. Башка дәвалау усуллары ярдәм итми икән, операциягә чиратка басалар. Йөрәк кан тамырлары авыруы замана чиренә әйләнде. Димәк, мондый операцияләрнең саны артачак кына. Количество этих операций уменьшаться не будет. Йөрәк трансплантациясе 1,5 миллион сум тора. Органны күчереп утырту өчен Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы Татарстанга ел сайын 5-6 операциягә генә квота бирә. Калганнарын республика финанслый. Республикада сәламәтлек саклау тармагында трансплантология бар икән, димәк, бу төбәк икътисади яктан бик көчле. Бездә ул бар. Һәм киләчәктә, мин ышанам, безнең сәламәтлек саклау тармагы илнең иң алдынгысы булачак. Бүген МКДЦ табиблары алдында яңа бурыч тора. Мондай операцияләрне алар чит төбәк пациентлары өчен дә ясый башларга җыена. Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.